26 апрельда бөек шагиребезнең Габдулла Тукайның туган көне. Без Самара татар ансамбле ялкынлышлык артистлары Шигрият флешмобын башлап җибәрәбез. Самара туган тел яшьләренә һәм Идел ансамбле артистларына Шигрият флешмобын тапшырабыз. Туган авыл. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм, шуңа күрә сөям җаным тәнем беләм. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятын укыган. Шунда белдем Рәсүлебез Мөхәммәдне. Ничек михнәт, җафа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем. Шатлык белән уйлап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, ни эшләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Габдулла Тукай язган шигырь. Гә мөнәҗәт. Еллар үтеп бара торгач каратай самада, бөкрем чыгып бетсә дә хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич каратаймас, җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Күкрәгемдә минем шигырь уты саумы, күтәрем мин корт булсам да авыр тауны, күңелемдә белән һаман яз, шигырь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Булмамын юк Каратай самадашын карт кеби, утырмам тик юк бар теләп тели. Менмәм мин Ходай кушса мич башына, шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый, үләрмен мин үлгәндә дә, дәшми каламам Газраилне күргәндә дә. Без китәрбез, сез калырсыз, дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә. Дигән Габдулла Тукай. Яшь агач. Мужикның урманда балта тотып барганын яшь агач күрде дә, мужикка кычкырды. Эй, агай, зинһар хәлемә кер, һәм янымдагы куәт агачларны кис. Мин алар аркасында якты дөньяны күрмим. Иркенләнеп сулый алмыйм. Алар бит тыгыз утыралар. Шуңа тамырларымның рәхәтләнеп җая алмыйм. Миңа җилдә, кояштан уйры керми. Син мине коткарсаң, мин бер елда урманның иң матур агачы булыр идем. Мужик агачны тыңлады. Балтасын алды да, якындагы барлык карт агачларны кисте. Менә яшь агач хәзер сөенде. Аңа дөнья иркенәйде. Ләкин бу сөенү урынлымы? Хәзер бичара яшь агачны кояш яндыра. Өстенә бозлы яңгыр ява. Ком бураны пычрата. Җил җиргә кадәр бөгә иде. Шулай бер көнне давыл килде дә яшь агачны сындырды. Бу хәлне күргән бер елан җирдә яткан агачка карап:
Яшь бала, хәзер кемгә үпкәлисең? Бу бәләдә үзең гаепле. Әгәр карт агачларга зарланмасаң, ул агачлар сине җилдән, яңгырдан сакларлар иде. Син ышыкта, тыныч кына үсәр идең. Зур агач булыр идең, диде. Көзге һәм маймыл. Маймыл көзгедә үзенең сурәтен күргән. Ул аюга тәртип булай дигән. Кара әле, иптәш, көзгедә нинди кыяфәтсез, ямьсез бер хайван күренә. Кара әле, аяклары нинди кәкере, йөзе нинди шыксыз. Әгәр мин шул көзгедәге нәрсәгә әз генә ышансам, хәсрәттән буылып үләр идем. Дөрес, минем дә кайбер дусларым көзгедәге бу хайванга ышаганнар. Мин аларны бармак белән санап та күрсәтә алам. Аю моңа булай дип җавап бирде. Маймыл иптәш, син дусларыңны санап мәшәкатьләнгәнче, бер тапкыр үзеңә генә карасаң булмасмы? Яхшылыкта яхшылык. Күгәрчен бер кырмысканы суда бата башлаганын күрде. Ул икедә уйламады. Томшыгына яфрак капты да суга ташлады. Кырмыска яфрак өстенә менде. Дулкын яфракны ярга чыгарды. Кырмыска шулай үлемнән котылды. Бер вакытта бер аучы күгәрченне ауларга әзерләнде. Кырмыска кышның яхшылыгын хәтерли иде. Коткаручысына ярдәм итәргә теләде һәм аучыны итегенә керде. Аучы күгәрченне атарга теләгәндә, кырмыска аучының ботыннан тешләде. Ул шул кадәр куаты тешләде, аучы хәтта кулыннан мылтыгын төшерде. Күгәрчен исән калды.